Хәерле көн, балалар! Татарча онлайн мәктәптә яңадан күрешергә шатмын. Шөгыльне башлар алдыннан мин сезгә ике табышмак әйтермен. Җавабын белерсезме? Алма дисәң дә алалар, нәрсә соң ул, балалар? Үзенең эше кып-кызыл, ә күлмәге ямь-яшел. Әйе, бик дөрес, афәрин, балалар. Табышмаклар алма һәм карбыз турында иде. Бүген без сезнең белән җиләк-җимешләр турында сөйләшербез. Җиләк-җимешләр исемлегенә алма, карбыз, кавын, лимон, әфлисун, ананас, йөзем, груша һәм банан керә. Алар барысы да кавын һәм карбыздан башка агачта үсәләр. Кайберләре авыл бакчасында агачта, ә кайберләре җылы якта гына күзәтелә. Кавын белән карбыз җирдә, туфракта үсәләр. Балалар, җиләк-җимешләрдән нәрсә пешереп, яисә кайнатып була? Беләсегез киләме? Җиләк-җимешләрдән баллы компот кайнаталар, татлы кайнатмалар ясыйлар, сок әзерлиләр. Җиләк-җимешләрдән аш пешереп буламы, балалар? Юк, афәрин, аш пешерер өчен җиләк-җимешләрне кулланып булмый. Балалар, әйдәгез уйнап алабыз. Сезнең каршыгызда кайбер җиләк-җимешләрнең күләгәсе булачак. Һәм сез нинди җиләк-җимеш яшерелгәнен белергә тиеш булырсыз. Әйдәгез, беренче рәсемне карыйбыз. Нинди җиләк-җимеш яшерелгән икән? Беренче рәсемдә нинди җиләк-җимеш яшерелгән икән? Әйдәгез уйлап карыйк әле, балалар. Әйе, афәрин, беренче рәсемдә груша яшерелгән иде. Әйдәгез хәзер икенче рәсемне карыйбыз. Уйлап карыйк әле, кайсы җиләк-җимешнең күләгәсе икән бу? Әйе, афәрин, балалар, икенче рәсемдә безнең карбыз яшерелгән иде. Әйдәгез хәзер өченче рәсемдә карап үтәбез. Нәрсә яшерелгән икән? Әйе, балалар, афәрин, өченче рәсемдә безнең ананас яшерелгән иде. Афәрин, балалар, булдырдыгыз. Барлык җиләк-җимешләр дә витаминнарга бай. Алар кешенең сәламәтлеген ныгыта, авыруларга каршы торырга булыша. Бүген без сезнең белән җиләк-җимешләр турында сөйләштек. Аларның кайда үсүләре, сәламәтлек өчен файдалы булулары турында белдек. Ә хәзер сау булашыр вакыт килеп җитте. Сау булыгыз, балалар.